Сәлем дуслар, сіз Шаян ТВ телеканалында түйме тапшыруын қарайсыз. Мин Рүзәл Әхмәдиев, арумысыз туғаннар. Исәнләшуімнің сірі юққа ғана шулай булмады, чөнки бүген бездә кунакта Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле солистлары әйдәгез, алар белән танышык. Оксана Дмитриева Татарстанның ат казанган артисткасы һәм Бәрмәнчек фольклор ансамбленең солисты Илнур Әхәтов. Аларга бүген ярдәмгә киләчәк безнең Шаян балалары, әйдәгез Шаян балалары Раян Хәйруллин Оксанага ярдәм итәчәк. Һәм инде Әминә Саниева. Сәлам. Менә шундый состав белән без бүген уйнаячакбыз. Әйдәгез уен башлансын. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Хәзер безнең командаларга экрандагы рәсемнәргә карап, җырны белергә тиеш булалар. Ә инде җырны белгән очракта алар теймәгә басалар һәм дөрес җавап бирсәләр, әле біз аларга 1 балл да бирәбез. Әйдәгез командалар, башлап карыйк, Аллага тапшырдык, киттек. Игътибар экранга. Беренче бирем. Каты бердим бай. Каты бердигез. Шәл бәйләдем. Ничек булды? Нинди йөрәк кайсы? Җыр татар халкы шәл бәйләдем. Менә берсе. Шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәлеме түгәрәк түгел, шәлеме түгәрәк түгел. Әннә гидіргіннәйім, әннә гидіргіннәйім. Дұрыс түгел де. Дұрыс түгел? Иді мұндан сыңда дұрыс болмасқа мүмкін. Әминә, Илнур командасы жауап берді. Иқтибар, текшіріп қарайық. Әннә Кім жырлаған есіңізге түшті ме менә бұл композицияны? Менә мұнысында. Алдын Грей. Бұл бит Бұлғар қызлары иді. Демәк, 1-0 Әминә Илнур командасы алға шыға башлады. Әйдәгіз Оксана, Раян, сіздің шырат болырға мүмкін. Әйдәгіз иқтибар экранға қарайбыз. Тигр, салават, күпірі, күші, елға yok, күпірі yok. Күпірі yok, ме? Күпір yok. Күпірсіз гіне енді. Күпірсіз гіне. Так. Күпір yok, күші. Бұл кішілерді бәлкі білесіздір? Біләбіз. Олар дрессировщиклар. Дрессировщиклар, айы. Запашнайлар, ikisinin de фамилиялары көріп. Салават күпірі. Так, мұнда ақырға ikisinden бірі гүне қалған болып шыға бетін, деймі? Иә. Бірсі гіне қала. Запашнылар нәрсе үшін? Запашнайлар, міне әйдәгіз олар кімнер бір-бірісіне бәлкі сізге шул болышыр. Баштан еке Салават абай дейлер, шунсы көңілсіз. Нешік? Абай, салават абай дейлер, шунсы көңілсіз деген жыр бар. Әйе, мұңсы басып тұра бейді. Мұңсы басып тұра. Әкім жырлы. Салават жырлай, салават абай жырлай. Кім жырласын оны бітсін? Салават жырлай. Салават закеш. Енді достар, жауапты қобыл еттік. Әйдәгіз текшіріп қарайбыз. Абай, салават абай, дейлер шунсы көңілсіз. Хәзір аңладың мені кім жырлаған тұрайы? Хәзір аңладың мені кім жырлағаны? Кім жырлай? Салават абай. Әйе, тағын бір сұрауға иқтибар етейік. Бақшада шешеклер. Сен
Менә, мин нәрсәдер сөйли, Илнурга нидер фикерләр килә бу. Анализировать итәргә бик шулдай булыша. Монда бакчаларда чәчәк ата син дигән. Ты записался в ряды дигән менә бу плакат бар. Бәрмәнчек ансамбле. Бәрмәнчек ансамбленә подписался. Бакчаларда чәчәк ата. Бәрмәнчек ансамбле подписался. Син утырткан берлеген. Син утырткан берлеген. Димәк, җавап кабул ителде. Дөрес. Дөрес. Без өлгермәдек кенә дип әйтмәкчеләр бар. Җавап кабул тикшерәбез. Бакчаларда чәчәк ата, син утырткан берлеген. Бакчаларда чәчәк ата, син утырткан берлеген. Ул да сине көтә сыман, тик килмисең бергәләп. Берлеген, салындырдың бергәләп. Бар бит инде төрле ансамбльләр бездә Татарстанда. Һәм инде Крәшен дәүләт ансамбленең аерым бер урыны бар анда. Менә ничектер аңлашыла име анда башка ансамбльләрдә власть ничек булганын. Нидә, менә Бәрмәнчектә ничегрәк? Бездә дуслык татулык. Дуслык татулык. Бездә теге милләт ягынан карасаң, бездә татары да бар, башкорты да бар. Мин үзем Башкортстаннан. Томошым белән. Безне Башкортстан татарлары диләр инде. Крәшеннәр, орыслар, чуашлар, алар барсы да менә безнең ансамбльдә эшләр, дус тату эшләр, Аллага шөкер. Бернинди теге кыенсызлыктар да туры килми, бер-беребезне аңлыйбыз, чөнки безнең бер направлениедә эшләү бара. Без бары тик халыкка, үзебезнең культураны, үзебезнең мәдәниятне күрсәтергә, үзебезнең генә дә түгел. Шулай ук безнең ансамбльдә, репертуарда урыс халык җырлары да бар, татар халык җырлары да бар, Крәшен җырларының калатыш дип әйтәсем килә инде. Без барлык халыкка, барлык публикага ошый торган программаны күрсәтәбез. Кызыксыну бармы соң халык ягыннан? Миңа мәсәлән Крәшен җырлары бик ошый. Әлбәттә, инде төрле чит җирләргә барсаң, мәсәлән, аларга гомумән кызык килеп сорыйлар костюмнарны, җырларны, җырлаттылар бөтен җирдә. Җырлап та күрсәтсәң, гел бөтенләй җибәрмәсләр иде. Исәп безнең 2-гә 1 әлегә, ләкин инде әлегә уеныбыз тәмамланмады, әле башланды гына, алда 2 тур көтә безне. Әйдәгез икенче турга күчик. Икенче тур арттан алга дип атала. Хәзер без командаларыбызга әйләндерелгән җырларны тыңлатачакбыз. Инде командалар нинди җыр икән соң бу дигән сорауга төймәгә басып җавап бирергә тиеш булыр. Инде әйдәгез әзер булсагыз 1, 2, 3 беренче җырны тыңлыйбыз. Тиз булды бу? Репертуардан җыр. Сезнең репертуардан җыр, әйбәт беләсез үзегезнең репертуарыгызны? Париж дип атала. Париж. Париж. Нагайбәк Крәшеннәр. Нагайбәк Крәшеннәр җыры. Нагайбәк Крәшеннәр җыры ничегрәк ул? Пиала күккә тәгәрәттем аппагым, пиала күккә тәгәрәттем аппагым. Парижларга җитсен ди. Парижларга җитсен ди. Мин дөресен әйткәндә бу җырны әлеге ниләрдә булганда, авылларда булганда, Нагайбәкләрдә булганчы, мин теге Париж турында сүз бара дип уйлаган идем. Ул үзебезнең Париж турында икән. Инде җавап кабул ителде. Тыңлыйбыз дөрес җавапны. Парижларга җитсен ди. Парижларга җитсен ди. Афәрин, 1-0. Әмінә, мұнда сізде білуімше бар қызлар жырлары, егітлер жырлары бар, еме? Бар. Менә шушы җырга килгәндә, монда инде башлап җырлыйлар малайлар, егетләр һәм кушымта җирендә кызлар. Инде, дуслар, дәвам итәбез, исәп 1-0, икенче бирем. Таллы түгелме? Менә
Бик якын икән алар. Дөрес, бер ни бар, бер җавап, берсе бар. Ага. Әйе. Суда, суда, суда изаласыңмы? Мен сені күрмек төз алмыймын, сен төз аласыңмы? Анда бит җырлый иде, адус дип. Әйе, адус, ну адус. Кыйы бер тирәдәрәк. Бер тирәдәрәк икән шул. Миндә хәзер менә миңа ачыш булды үземә дә. Инде талы бөгелеп тора. Яки суда изаласыңмы? Әйдәгез тыңлыйбыз, тикшерәбез. Суда изаласыңмы? Мен сені көрмек төз алмыймын, сен төз аласыңмы? Суда изаласыңмы? Мен сені көрмек төз алмыймын, сен төз аласыңмы? Әйе, исәп 2-0. Исәп 2-0. Әйбәт барасыз. Тыңлыйбыз киләсе биремне. Ага. Вадим Захаров. Ага. Хәзер җырын искә төшерә. Вадим. Суда изаласың. Судай. Ул изала. Крәшен җыры инде. Инде. Наның күп. Без тыңлай алабыз, дәвам итә алабыз. Әз генә. Әйдәгез. Бас әле станокка. Бас, баштан Без теңләгән. баста битинде моңарча. Әйе. Бас, шулмы? Бас әле станокка, станнары станда. Бас әле станокка, станнары станда. Сезнең өчен генә яшим, сезнең өчен генә яшим шушы Татарстанда. Инде станок турында сүз бар ул. Ну, бу җырны безнең әбиләр сөйләү буенча, әйе, ул элек битендә эшләгәннәр. Шул эш эшләгәндә шу җырларны җырлап Ишеткәннәр. Станок янында басып. Ну, кемдер станок, элек заводларда да, аннан соңрак инде, ул вакытта кемдер кузнечество белән эшләгән, кем нәрсә белән шөгыль иткән. Сезнең өчен генә эшлим, сезнең өчен генә эшлим. Шушы Татарстанда. Димәк, җавап кабул ителде. Әйдәгез, дөрес җавапны тыңлап калыйк әле. Сезнең өчен генә яшим, сезнең өчен генә яшим шушы Татарстанда. Исәп 2-1. Хәзер без 4нче биремне тыңлап карыйк, тыңлыйбыз. Әйтеп барыйм, тихо гуляй мой милай. Кем җырлый? Татьяна Ефремова түгелме? Татьяна Ефремова, тихо. Или Илсия Бадретдинова, икесенең берсе. Май. Илсия Бадретдинова да җырлый бу җырны? Монда аңлашылып бетмәй, кемнең тавышы икән? Кем тавышы икән аңлашылмый. Монда минемчә сез баштан җырчысын белерсез дип уйлаган идем әле, җырны белгәнче. Монда җырны әйтеп маташалар. Әйдәгез тикшереп карыйк. Әйе, менә бит, исәп 2-2. Исәп 2-2. Безнең бер бирем генә калды. Тигезлек була алмый, беләбез. Сезнең ансамбльдә бик дуслык җиңсә дә, безнең тапшыруда андый хәлләр бик сирәк була ул. Әйдәгез, тагын бер биремне тыңлыйк.
Илнур Илхам Шакиров, Илхам Шакиров. Идел буе кайнары. Идел буе кайнары. Күпме карасам да карап туймыйм, Идел буе кайнарына. Алар җитәкләшеп яланaya, Шылар төсле Идел ярына. Мин я. Шулай. Шулай райна. Җавапны кабул итик, һәм дөрес җавапны ишетик. Күпме карасам да карап туймыйм, Идел буе кайнарына. Алар җитәкләшеп яланaya, Шылар төсле Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләр. Шул исәп икегә 3 җәмәгать һәм безнең бер генә тур калып бара. Менә инде шунда барсы да хәл ителәчәк. Соңгы турыбыз аңла мине дип атала. Хәзер инде без командалар бер-берсен ничек аңлаганнарын тикшерәчәкбез. Чөнки уен буе алар инде бер-берсен өйрәнделәр, аңладылар, һәм инде менә берләшеп өлгерделәр микән? Шуны тикшерәсебез килә. Моның өчен без колакчыннар алдык. Хәзер Илнур, Әминә, сез уйнаячаксыз. Әминә, син колакчыннар кияргә тиеш буласың. Без анда музыка куячакбыз, ә экранда җырның исемнәре чыгып барачак. Илнурның эше сиңа әлеге җырларны аңлатырга тырышу. Анда синең музыка булу сәбәпле, әлбәттә бу эш җиңел түгел. 1 минут эчендә ничә җыр аңлатып өлгерәсез? Шул хәтле бал сезнең гомуми исәпкә өстәләчәк. Әзер булсагыз, киттек. Вакыт. Так. Салкын. Салкын. Салкын ишәм. Шей. Салкын, шей. Боз. Шей. Дөрес. Салкын шәй. Да. Салкын шәй. Дөрес. Әйе, киләсе икенчесе. Яратам. Яратыгыз. Сине яратам. Яратам сине. Яратыгыз. Менә. Мин яратам сезне. Яратыгыз. Яратам. Яратыгыз. Яратам сезне. Яратыгыз. Сине яратам. Ярат. Так. Туган як. Так. Туган. Менә. Т. Туган. Ю. Тю. Туган. Пан. Ган. Менә. Туган. Ужас. Борынгы Кытай җыры чуа я. Димәк, афәрин, шәп уйнадылар. 1 балл сездә бар, әйе, салкын шәйне белдең. Димәк, әйдәгез сезгә күчәбез. Раян инде колакчыннарын киеп тә куйган. Сезнең 1 минут вакытыгыз шулай ук. Музыка башланды, киттек, әйдәгез. Әпипе. Әпипе. Әйе. Правильно. Дөрес. Су буйлап. Су буйлап. Суда. Буйлап. Су буйлап. Суда бара. Су буйлап. Бара. Күчердек. Нәрсә дә ишетелми. Җәмилә.
Же. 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 Ми. Ле. Жемиле. Алыштырдык. Жәмиле. Правильно, дұрыс. Туған як. Туған. Туған. Як. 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 Туған. Як. Як. Туған жер. Як. Вакыт Як. tamam. Вакыт tamam. Ez gine өлгермәдегез. Молодец. Афәрин 2 балл сездә, 2 балл сездә. Инде дуслар, безгә гомуми исәпне генә әйтәсебез калды һәм исәп бүген 6-га 5 кемнәр җиңде дисәк, Илнур белән Әминә командасы безнең тапшыруыбызда җиңү яулады. Афәрин сезгә. Афәрин сезгә. Һәм сезгә дә рәхмәт, дуслар. Безнең халкыбызда бик матур фольклор яшәп килә һәм ул бик озак яшәсен дип теләктә калабыз. Инде аларны кемнәр яшәтә? Менә шундый бәрмәнчек кебек ансамбльләр яшәтә. Аларга біз көч, куәт, илһам теләп сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар, сау булыгыз. Сау булыгыз.